сагышылардан сұраганың бармы сирлерин? Зәңгәр күлдә yüzгән аккышлардан сұраганың бармы сирлерин? Күл буйлары тулган сагыш мыңга сагына икән алар көннәрен. Күл буйлары тулган сагыш мыңга сагына икән алар көннәрен. Үзәкләрне үзә сагышлары аерылгандыр алар парыннан. Үзәкләрне үзә тавышлары аерылгандыр алар парыннан. Газаплары авыр аерылсаң, үзлеп сөйгән ярыңнан. Газаплары авыр аерылсаң, үзлеп сөйгән ярыңнан. Аккыш кайтыр киткән юлларыннан, барын табар зәңгәр күленнән. Аккыш кайтыр киткән юлларыннан,